الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд булсын. Ике дөньяга рәхмәт булу җәмбер пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбездән чыккан салават шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде менә бер ике көн калды. Безнең Рамазан ае башлана. Инде Алла бирсә, Рамазан аена керәбез һәм инде шул Рамазан аеның мәгънәсенә, шул Аллаһ Тәгалә куйган максатларга Аллаһ Тәгалә безгә ирешергә насыйп итсен. Һәм шул мәгънәсе, шул максаты турында тагын бер тапкыр искә төшереп, төшереп китәсем килә. Инде җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга җибәрде. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Муъминун сүрәсендә 10 аятта, Улайка хумул варисун. Ул муъмин кешеләр ди, бу дөньяда муъмин кешеләр, варисун. Варисун дигән нәрсә сүз? Мирас алучылар. Аларга ди мирас билгеләнгән. Нәрсә мирас иттереп алар алалар? Әлләзина ярисунал фирдауса. Алар ди мирас иттереп алалар Фирдаус җәннәтен. Хум фиха халидун. Һәм мөмин кешеләр ди ул Фирдаус җәннәттә мәңгелек булачаклар. Менә безне җәмәгать шул мирас көтә. Мирас нәрсә ул? Ул шул бер теге кеше үзеннән соң килгән нәселенә калдырган бер әйбер. Ни өчен Аллаһ Тәгалә җәннәтне шул мирас иттереп атый безнең өчен? Чөнки безнең атабыз Адәм ул җәннәткә хуҗа иде. Аллаһ Тәгалә аны җәннәткә урнаштырды. Җәннәт нигъмәтләрен бирде. Бөтен юлларны ачты. Бер генә әмер бирде, менә бу агачка якынайма. Һәм шайтанның вәсвәсәсе белән Адәм алейхиссәлам ул әмерне бозды. Шул агачка якынайды. Ә Аллаһ Тәгалә шуның өчен Адәмне алейхиссәламны шул җәннәттән менә бу дөньяга төшерде. Дөнья дигән сүз иң түбән урын дигән мәгънәдә. Иң түбән урын. Һәм менә шул Адәм менә бу дөньяга урнашкач, Инде безгә менә шул имтихан, менә без шул Адәмнең калдырган мирасына лаеклымы, юкмы? Без җәннәткә керергә лаеклымы, юкмы? Һәм инде күп вакытта җәмәгать менә шуны белгәндә, ишеткәндә безгә шул бүтән диннәрдән хәбәрләр кереп, Без бу дөньяны теге бер шундый начарлык иттереп кабул итәбез. Менә Адәм ул алейхиссәлам гөнаһ кылды, шул гөнаһ өчен монда иңдерелде. Һәм инде менә бу дөнья бер шундый кабахәт бер әйбер. Ләкин җәмәгать ул бүтән диннәрдә булган мәгълүмат. Анда беренче гөнаһ дигән сүзе бар аларның. Бөтен шул кешеләр шул гөнаһ өчен җавап бирәләр дип, бездә андый мәгънә юк, җәмәгать. Әйе, Адәм алейхиссәлам ул бу дөньяга индерелгәч, әлбәттә инде шул нәрсәне бер шундый авырлык иттереп, бер җаза иттереп кабул итте. Ни өчен? Чөнки ул җәннәтне, җәннәтне күрде. Җәннәтне сизде. Һәм әлбәттә җәннәттән монда төшкәч бу дөньяга, аның өчен бу бер авырлык булды. Бер җаза булды. Ләкин җәмәгать җәннәттә булганда Адәм алейхиссәлам нәрсәдә, нишләде? Ул тәүбә итте. Шунда ук хатасын таныды. Иблис танымады хатасын. Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәмәгәч, Адәмгә сәҗдә кылмагач, үтәмәде, э, танымады хатасын, тәүбә итмәде. Адәм алейхиссәлам тәүбә итте. Аллаһ Тәгалә аны гафу итте ул гөнаһны. Ләкин нәрсә диде? менә сезгә имтихан. Менә сезгә бу дөнья. Ләкин җәмәгать имтихан дигән мәгънә нәрсәдә? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Әл-Әгъраф сүрәсенең 10 аяттә, "Ва лақад макканнакум фил арди". Без сезне ди җир йөзендә урнаштырдык. Ва җаална лакум фиха маиша. Һәм ди шул җир йөзендә без сезгә бик күп нигъмәтләр, яши торган нәрсәләр бирдек ди. Калилән ма тәшкурун. Ләкин сез ди бик әз шөкер итәсез. Бик әз шөкер итәсез. Ягъни бу дөнья, менә без монда яшәгәндә, безнең тирәбездә шундый бик күп нигъмәтләр, бик күп могҗизалар, Аллаһ Тәгалә кат-кат-кат әйтеп тора Коръәндә, аның өчен шөкер итегез. Димәк, бу дөнья безгә җәмәгать бер шулай ук бер нигъмәт иттереп бирелде. Бер теге начарлык, бер шундый бозыклык урыны түгел, киресенчә нигъмәт урыны. Аллаһ Тәгалә әйтеп тора, кайбер аятларда, менә карагыз диягә ничек ул яратылды. Диянең тормышын карасагыз, ничек аның һәрбер нәрсә үзенең урынында. Карагыз тауларга, ди Аллаһ Тәгалә безгә. Тауларның нинди шул могҗизалары бар, ничек алар җир йөзендә урнашканнар таулар. Нинди аларның тауларның мәгънәләре. Һәм андый аятлар бик күп Коръәндә Аллаһ Тәгалә безгә менә бу дөньяның могҗизасы турында искә төшереп тора. Аның турында уйланыгыз ди. Аның өчен шөкер итегез ди. Калилән ма тәшкурун, бик әз шөкер итәсез ди Аллаһ Тәгалә. Аның турында бик әз уйлыйсыз ди Аллаһ Тәгалә. Ә ни өчен аның турында уйларга кирәк, җәмәгать? Чөнки бу дөньяны Аллаһ Тәгалә безгә шул җәннәтне искә төшерер өчен бирде. Безгә җәннәт дигән әйбер акылга сыймый торган нәрсә. Җәннәттә агачлар, елгалар, без аны күз алдыбызга да китерә алмыйбыз, нинди анда агачлар булачак, нинди анда елгалар булачак. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә безгә бу дөньяда агачлар бирде. Бу дөньяда шул агачларда төрле-төрле җимешләр үсә. Һәм инде менә шул агач дигән сүз әзме, күпме, әйе, җәннәттәге агачны күз алдыбызга китерә алмыйбыз, ләкин җәннәттә агачлар дигәч, безгә менә бу агачлар күз алдыбызга килә. Бу дөньядагы агачлар. Бу дөньядагы җимешләр, әйе, без беләбез, анда җәннәттә тагын да яхшырак, тагын да тәмлерәк, тагын да күбрәк нигъмәтләр була, җәмәгать. Һәм инде менә бу дөньяда яшәгәндә, менә бу төрле-төрле шул алмалар, апельсиннар, төрле тәмле шул җимешләрне күз алдыбызга китергәч, безнең җәннәткә тагын да күбрәк теге кызыгу артырга тиеш. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу дөньяда яшәгәндә шул Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне күреп торыгыз. Белеп торыгыз, шул нигъмәтләрдән сез сезне җәннәттә тагын да күбрәк нигъмәтләр көтә. Менә суны эчеп җибәрәбез суны. Су кашан иң тәмле була? Рамазан вакытында, ураза вакытында. Шулай бит? Көн ахырында аның хәтле ашыйсы да килми, эчәсе килә. Һәм күп кеше әйтә, суны эчә башлагач, теге су тәмле икәнлеген Рамазан аенда аңладым ди. Элек эчкәндә суны, аның хәтле су, су инде эчәсең дә эчеп җибәрәсең, бер ни тәме юк. Ә менә Рамазанда аның тәме бар икән суның. Шундый баллы, шундый тәмле әйбер икән су. Менә җәмәгать Рамазан аенда, менә ни өчен Аллаһ Тәгалә безгә Рамазанны бирә? Рамазан аенда җәмәгать Аллаһ Тәгалә безгә шул җәннәткә якынаю юлларын тагын да күбрәк ача. Без Рамазан аенда Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Чөнки җәннәтнең иң зур нигъмәте нинди? Шул җимешләрме? Андагы булган ризыклармы? Андагы булган рәхәтләрме? Андагы булган елгалармы? Юк, җәмәгать. Иң зур нигъмәт, пәйгамбәребез әйткән буенча, хәдисләрдә әйткән буенча, ул үз күзең белән Аллаһ Тәгаләне күрү. Җомга саен җәннәттә җәннәт әһелләре Аллаһ Тәгаләне күрер. Һәм кем шул җәннәттә биегрәк дәрәҗәдә булыр, Аллаһ Тәгаләне якынрак күрер. Ничек күрә, ничек ул була, без аны белмибез. Ләкин Аллаһ Тәгаләне күрү мөмкинчелеге җәннәтнең иң зур бәхете. Һәм менә җәмәгать Рамазан аенда без шул нигъмәтнең бер өлешен сизә алабыз. Бер яктан ничек? Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән буенча җәннәтнең ишекләре ачыла, җәһәннәмнең ишекләре ябыла Рамазан аенда. Икенчедән, шайтан. Шайтан нәрсә? Бәйләнеп куя. Чылбыр белән бәйләнеп куя. Җәннәттән Адәмнең китүенең зур иң зур сәбәпче кем булды? Шайтан. Шайтан вәсвәсә кылды. Бер начарлык кыл. Аллаһ Тәгалә Рамазан аенда шайтаннарны бәйләп куя. Алар кешегә зыян китерә алмыйлар. Димәк, тагын мөмкинчелек үзеңне җәннәттә сизергә. Синең янында шайтан юк. Аннары җәмәгать Аллаһ Тәгалә менә безне, Адәмне бу дөньяга җибәргәч, калдырмады Адәмне үзенең тормышына. Яшә ничек телисең. Менә мин сиңа аңлаттым, син җәннәтне күрдең, хәзер инде яшә ничек теге беләсең дөрес икәнлеген. Юк, Адәм алейхиссәлам үлгәннән соң, берничә вакыттан соң Нух алейхиссәлам килә. Бүтән пәйгамбәрләр килә. Меңгән, меңләгән, меңләгән пәйгамбәрләр килде бу дөньяга. Ни өчен? Безгә менә шул дөньяның мәгънәсен искә төшерер өчен. Бу дөньяда без ни өчен яшибез? Безнең ахыргы максатыбыз нәрсәдә булырга тиеш? Һәм ахыргы Хәбәр, ахыргы китап Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләмгә килде. Коръән китабы. Аллаһ Тәгалә аның турында нәрсә ди? Имран сүрәсенең 10 аятта Вa'тасиму бихаблил җами'i ва ла тафарраку. Җами'ан ва ла тафарракун. Аллаһ Тәгаләнең җебенә җебенә дип тәрҗемә ителә. Инде тәрҗемә иткәндә юлына дип әйтәләр, юлына. Ләкин сүздән сүз тәрҗемә итсәк, җебенә дип әйтелгән. Вартасиму бихаблиллахи җамиан. Бөтенегез, барчыгыз да Аллаһ Тәгаләнең җебенә тотыныгыз ди. Ва ла тафарраку һәм бүленмәгез ди. Менә бу җеп дигән мәгънәне ничек аңлап була җәмәгать? Аллаһ Тәгалә безгә менә Адәм алейхиссәлам җәннәттә иде, хәзер безгә төшер, җиргә төшерде. Дөнья дигән сүз түбән дигән әйбер, аста дигән әйбер. Хәзер Аллаһ Тәгалә безгә эстән аска җеп җибәрде. Коръән китабы. Һәм шул Коръән китабына тотынып, валтасиму тотыныгыз ди Аллаһ Тәгалә. Тотыныгыз, бөтен көч белән тотыныгыз. Менә шул җипкә тотынып, кеше эскә менә ала. Менә без канат өстән спортзалда төшә, кеше шул канатка ябыша да, канат буенча менеп бара. Өскә. Менә безгә дә шулай җәмәгать Аллаһ Тәгалә Коръәнне хәбл дип әйтте, җеп. Шул өстән безгә җип төшерелде. Шул җипкә ябышып, өскә менсәк, Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Җәннәткә якынаябыз. Әйе, җиңел эш түгел. Спортзалда беләбез, канаттан менгәндә җиңел әйбер түгел өскә менәргә. Төшергә җиңел. Кулларны җибәрәсең дә төшеп китәсең. Ә менгәндә авыр, бөтен аяк белән, кул белән көч салабыз. Менә җәмәгать Аллаһ Тәгалә Коръәндә Бакара сүрәсендә 185 аятта бердән бер аят кая Рамазан сүзе очрый. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә? Шахру Рамадан аллази унзила фихил Куръан. Рамазан ае ди, ул шундый ай, кайсында Коръән иңдерелде. Менә бу җеп өстән аска төшерелде. Һәм ул кыямәт кенә хәтле Шул эленеп торачак бу дөньяда бу җеп. Бөтен кешеләргә мөмкинчелек бар шул җепкә тотынырга. Аллаһ Тәгаләгә якынаерга. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтте, менә бу әйбер Рамазан аенда булды. Һәм Рамазан аенда җәмәгать без менә шул Коръәнне укып, Аллаһ Тәгалә белән элемтәгә керәбез. Бөтен вакытта без аны эшли алабыз, ләкин Рамазан аенда безгә мөмкинчелекләр аеруча күп. Шайтаннар юк, без үзебез уразада, гыйбадәттә, безнең җаныбыз чиста, һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә менә бу эшне Рамазан аенда аеруча җиңеләйтә. Бездән нәрсә кирәк? Бездән кирәк шул мөмкинчелекләр белән файдаланырга. Аннары 186 аятта Аллаһ Тәгалә башта 184-дә эштә Бакарада башлый шул э, ураза турында, уразаны тотыгыз, сезгә фарыз кылынган, э, теге кемнең мөмкинчелеге булмаса анда мескеннәрне ашатыгыз, шулай-шулай Аллаһ Тәгалә аңлатып бара да, аннары әйтә, менә шул айда Коръән ае иңдерелде, Һәм менә шул мәгънәне аннары Аллаһ Тәгалә 186 аятта ничек тамамлый? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва иза сәалака гыйбади анни". Һәм синнән ди, минем кылларым сорасалар, сорасалар. Аллаһ Тәгалә бүтән аятларда әйтә, әгәр дә синнән сорасалар, анда ай турындамы, бүтән бер турындамы, аннары Аллаһ Тәгалә әйтә пәйгамбәребезгә, әйт аларга. Аларга әйт. Сораган сорауга җавап менә шулай аларга әйт. Бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә минем кылларым синнән сорасалар, Бүтән аятләрдә кебек аларга әйт дигән сүз килми. Аллаһ Тәгалә без бит инде Коръәнне укып барабыз. Әгәр дә синнән сорасалар, җавап безгә турыдан килә. Аллаһ Тәгалә әйтми, әйт аларга. Аллаһ Тәгалә әйтә, фә инни кариб. Дөреслектә мин сезгә якын, ди Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез аша җавап бирми, турыдан-тура безгә җавап бирә. Фә инни дөреслектә мин сезгә якын. Уҗибу дәгъвата даи иза даан. Кем миңа мөрәҗәгать итсә, кем миңа мөрәҗәгать итсә, мин аңар ди җавап бирәчәкмен. Кем дога кылса, кем миннән сораса, мин аңар җавап бирәчәкмен, ди Аллаһ Тәгалә. Мин бик якын, ди. Менә Рамазан аенда без догалар кылабыз, Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бер дә кеше шикләнмәсен, мин җавап бирермен, ди. Фәльястәҗибу ли. Ләкин ди миңа җавап кайтарсын ди. Менә бу дога кылу ул инде теге бер төрле сөйләү генә түгел, менә мин генә сөйлим. Мин генә сөйлим. Ул безнең сөйләшү булсын Аллаһ Тәгалә белән. Без Аллаһ Тәгалә белән кайчан сөйләшәбез? Кайчан без Коръән укыйбыз. Коръән уканда бу Аллаһ Тәгалә сүзе. Аллаһ Тәгалә безгә бу сүзне иңдерел, иңдерде. Һәм инде без Коръәнне ачып куябыз икән, без менә Аллаһ Тәгаләнең безгә мураҗагать иткән сүзләрне укып, без инде Аллаһ Тәгаләнең сүзен ишетәбез. Аннары Коръән укыганнан соң әйтәбез, Я Раббым, безнең шундый мәсьәлә, шул әйбердә безгә ярдәм ит дип дога кылып, без инде үзебезнең сүзләребезне Аллаһ Тәгаләгә ирештерәбез. Менә нык элемтә җәмәгать ул кайчан, кайчан менә без шул әйберне ике якка карыйбыз. Безнең күбесенчә теге дога кебек кенә әйбер без эшлибез. Ә инде менә шул икенче ягын Аллаһ Тәгалә белән сөйләшүне бераз генә игътибарсыз калдырырга мөмкин. Ул ике якка да булырга тиеш сөйләшү. Сөйләү генә түгел, сөйләшү. Аллаһ Тәгалә сүзен укыйбыз, дога кылабыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә бу аятта әйтә, шул Рамазан турында сөйләгәч, ураза турында сөйләгәч, фәльястәҗибу ли. Миңа да җавап китерсен, э, кайтарсыннар ди. Мин әйткән сүзләрне үтәсеннәр ди. Коръәнне мин теге галочка өчен генә җибәрмәдем. Укыдым да шуны теге галочка куйдым. Мин Коръәнне җибәрдем, андагы булган сүзләрне үтәр өчен. Андагы булган әмерләрне белер өчен. Андагы булган тыелган әйберләрне тыелыр өчен. Менә шуны эшләгез ди. Фәлюмину би. Һәм миңа ышансыннар ди. Ләалләгум таршудун. Алар ди, шул туры юлда булачаклар ди Аллаһ Тәгалә. Туры юлда булачаклар, шуны эшләсәләр. Менә җәмәгать, шул Рамазан ае, ул инде Коръән ае, һәм безгә менә шул Аллаһ Тәгалә белән элемтәне ныгытырга кирәк, һәм инде шул Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләрне бер төрле теге безнең тормышыбызга һәр вакытта бер үзгәреш кертеп торырга тиеш. Теге менә бу елда без фәлән-фәлән эшне эшләдек, икенче елда тагын бүтән бер эшне эшлибез. Өченче елда тагын күбрәк эшне эшлибез, безнең бер төрле теге арту булырга тиеш. Шул ук Коръән ягыннан. Кемдер әйтә, менә мин үткән елны Коръәннең 20 битен укый алдым Рамазан аенда. Димәк, бу елда инде 100 битлек укырга хәле булырга тиеш. Кем 100 битне укыды, инде димәк, анда ярты Коръән укырга мөмкинчелек булырга тиеш. Кем ярты Коръәнне укыды, инде бу елда тулысынча укып чыгам. Намаз саен 4 бит укысаң да, намаз саен, анда шул Рамазан аенда Коръән тула, 600 бит тула шуны белән. Шулай бүлеп, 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 кеше эшләсә, менә шул максатларга ирешә. Кем инде бер тапкыр Рамазанда укый, мәсәлән, әйтә үзенә, мин бүген бер тапкыр укырга тырышам. Э, бу елда ике тапкыр укырга тырышам. Бер шулай э, бер галим килгән иде кунакка, э, бер теге кешеләргә. Һәм шуларда инде берничә көн яшәгән. Иртәнге намаз, иртәнге намаз алдыннан торып, кешеләр тәһарәт алалар. Бу галим кеше э, Коръән укып утыра икән. Берничә көннән соң шул хуҗаның баласы әтисе янына килгән дә, әти, син әйтәсең, бу зур галим. Әйе ди. Ул ди, Гамма сүрәсеннән башка бер нәрсә белми ди. Гамма э, э, җүзеннән башка бер нәрсә белми ди. Коръәнне ди тулысынча. Ничек алай уйлыйсың? Нигә алай уйлыйсың ди. Ә мин ди шул иртәнге намаз алдыннан янына килгән саен ул һаман ди шул гамма ахыргы 20 битне Коръәнне укып утыра ди. Шуңа күрә ди ул бүтән бу нинди галим инде теге һаман ахыргы 20 битне генә укып утыра ди. Шунда әтисе елмаеп, ул ди Коръәнне бетерә ди төн саен. Син ди иртәнге намазга килгәч, ул шул Коръәнне төн эчендә бетереп, ахыргы битләрне укып утыра ди. Бер төндә Коръәнне тулысынча укып чыгалар иде галимнәр җәмәгать. Шул хәтле тырышлыклары бар иде аларның. Шуңа күрә инде менә бу Рамазан ае җәмәгать безгә менә шул күбрәк теге гыйбадәт ае, күбрәк Коръән ае булырга тиеш. Без инде әлбәттә дөнья дигән әйбергә бик күп игътибар итәбез. Йөрәкләребез тулы, эшебез күп. Менә ха яз да килеп җитә. Анда карлар эри башлый, бакчада эшләр башлана дип инде шул эшләрне кайгыртабыз да, э, теге э, бу Рамазан аенда, мәсәлән, кайбер мөмкинчелекләрне шулай күрмичә калырга мөмкин. Менә җәмәгать Эше барыр, дөньясы барыр, ләкин инде менә бу Рамазан аеның көннәрен э, ахирәт өчен күбрәк файдаланырга кирәк. Шул Аллаһ та якынаерга, Коръәнгә игътибар итергә, гыйбадәткә игътибар итергә. Ул вакытта дөрестән дә менә бу Рамазан аеның максатына ирешәбез һәм инде менә шул эшләрне эшләсәк, ахыргы бигрәк тә 10 көннәргә Рамазанның ун көннәренә игътибар итсәк, менә бу Рамазан аеның ләззәтен чын мәгънәдә сизербез. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен, менә бу Рамазан айларын җиңеллек белән, хәер белән тотып чыгарга һәм инде шунда булган бөтен мөмкинчелекләрне файдаланып, шул Аллаһ Тәгаләгә якынаерга бер э, мөмкинчелекләр булып торсын шул Рамазан айлар, Рамазан көннәре. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'ан азим, нафана ва иякум бил аяти ва зикрил хаким, иннаху хуа джавадул карим ва самиуд дуа. Аллаху Акбар.